Балалар, телевизорлары қабызабыз, супер қанатлар башлана. Супер қанатлар? Минем дусларым. Керек шақта алар һәр вакыт ярдәмгә килергә әзер. Миңа супер қанатлар ярдәме кирәк. Карыйк, кем ярдәм итә алыр икән аңа? Альберт бабай. Бу Альберт бабай эшләр җайлана хәзер. Альберт бабай, рәвешеңне үзгәрт. Мин килдем, мин күп күрдем. Акыллы киңәш бирергә әзер. Айе, нәкъ менә шул вакытта мин төркемдә эшләргә өйрәндем. Без табигать турында тапшыру ясыйбыз. Көнгөрә микрофоныбызны алып качты. Мин бөтен хайваннарның телен беләм. Бакылдаудан өрүгә, улаудан чынауга кадәр. Белла ни эшлисен белә. Эй, Көнгөрә, кайдасың син? Рубига микрофоны кирәк. Димәк, бу минем йолдызлы сәгатем. Икеле хәтәр илмәк. Кире илмәкле эшле штопор. Фантастика, Джером! Хәзер әйдә ике мәтәлчек ясап карлыгачка үрел. Рылдарга да онытма. Ра! Миңа бик ошый. Супер канатлар! Без булдырабыз! Сәлам, дуслар. Сез беләсезме, без супер канатлар мультигына тәрҗемә ясыйбыз. Озакламай үзегезнең экраныңызда күрә аласыз. Күрешкәнгә кадәр. Супер канатлар, Джек һәм аның дуслары.